Кимдер келген? Казан куллануу инструкциясы. Менин яраткан театрымда. Эйдегиз эле узыгыз эле конакка, көрсөтөйм эле менин иш орунумду. Камал театрынын бул уруннарын көргөнүңүз жоктур эле. Эйде. Вактыдан көрөм да туп-туура оркестр шыкырына. Эйдегиз. Музыкантлар бою белән җырлыйлар инде. Оркестр шыкыры дигәне шушы була. Күргәнегез бармы икән әле? Күрсәтим. Бүген театрда ял көне. Спектакль вакытында әлеге оркестр шыкыры туп-тулы музыкантлар белән гөрләп тора. Бүген ял көне булганга күрә, шыкыр шушындыйрак кыяфәттә. Спектакльгә килегез, оркестр спектакльләренә рәхим итегез. Үзегез күрерсез. Мин театрга япь-яшь студент буларак килдем. 2007 елда 2нче курс консерватория студенты Динә Гарифуллина театрга аяк басты. Һәм мине остазым, безнең дирижерыбыз, маэстро Фуат Абубакиров каршы алды. Фуат Хамитовичка шиксез рәхмәтлемен, мине җылы кабул иткәнне, үз канаты астына алганга. Мин шуның белән бик бәхетле. Безнең оркестрда 16 кеше эшли. Һәрберсе үз вазифасын башкара. Һәрберсенең җилкә артында бик зур багаж. Һәрберсе консерватория белемле. Спектакльләребезне ямьләндереп, татар халык ахаңын кертеп, оркестр байытып тора. Галиәскәр Камал театрын легендар оркестрсыз күз алдына китереп булмый. Татар халкы тамашачысы, музыкаль драмалар ярата бит инде. Татар халык көйләрен, инде оркестр шушы бүтән көйләрне спектакльгә шундый милли моң истәүче үзе бер структура. Мин үзәктә басып торам. Монда дирижер урыны. Фуат Хамитович Абубакиров күзе белән сәхнәгә карый. Ул артистларга да булыша, безгә, музыкантларга да уйнарга булыша. Аның кулына карап без уйныйбыз. Һәрбер уйнаган алымыбыз аннан тора, аның кәефеннән тора. Оркестр шыкыры белән бәйле бик күп кызыклы вакыйгалар бар. Инде артисткалар спектакль вакытында җыгылган вакыйгалар да бар, кызыклар да бар. Инде безгә монда нәрсәләр генә очмады. Ялгыш кына таяклар да очканы бар. Инде менә без ниндидер музыкант һөнәре куркынычсыз дип уйлаучыларга шуны әйтәсем килә. Без бик куркыныч астында. Бу коридорлар гади коридорлар дип уйласагыз, сез бик ялгышасыз. Монда клиплар да төшә. Хәтта бер елны Кабан күле серләре киносы да төште. Урынын күрсәтимме? Әйдәгез әле. Менә шушында подвалда, менә шушында кирип китеп, әлеге киноның төп геройлары Кабан күленең хәзинәсен эзләделәр. Ә хәзер без сезнең белән сәхнәгә менәбез. Бу юл белән. Бу урынны инде күбегез таныйдыр. Бу тамашачыларның иң яраткан урыны. Безнең кышкы бакчабыз. Әлеге бакчада төшмәгән, әлеге бакчада фото төшмәгән кеше юктыр. Карагыз әле бу гөлләрнең матурлыгын. Кызыкланыгыз әле сез дә. Бу гөлләрне махсус караучы бар. Көндә килеп, су сибеп, инде бу гөлләрне яшәртә. Без үзебез дә спектакльләрдә репетиция арасында әлеге фойега килеп, чәй ичеп, сөйләшеп, ял итеп утырырга яратабыз.
Бу урынны таныдыгызмы? Бу урынны элекеге эстрада артистлары бик ярата иде. Телевидение фондында сакланган бик күп концерт номерлары әлеге баскычта язылган ретро концертларны күргән булсагыз. Бик моңлы, жанлы урын, бик яратам шушы җирне. Бу урынны да белүчеләр бик күптер, чөнки монда безнең театрның данлыклы артистларыбызның фотоларын эленеп тора. Бик кызганыч, мин театрга килгән елны әлеге фотолар күпкә күп иде. Хәзер инде сирәгәеп баралар. Исәнлек, саулык телик безнең артистларга. Теге башта яшьрәк артистлар, монда инде өлкәннәр, олпат артистлар. Һәм инде безнең театрыбызның фойесы менә шушындый матур скульптуралар белән бизәлгән. Менә монда сез күреп торасыз, бу скульптурада кем? Нәҗибә апа Ихсанова. Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә үзенең легендар ролен башкара. Инде ул образда күрәсезме, аның авызыннан хәтта нәрсә яңгыраганын аңлап алып була. Монда Әлдермештән Әлмәндәр үзе, театрыбызның алтын баганасы Шәүкәт абый Биктимиров. Мин театрга килгән вакытта Шәүкәт абый Биктимиров эшли иде әле. Мин аны хәтерлим, мин аны күргәнем бар. Бик яратып калдым. Бу диварда инде театрыбызның киләчәге, өметле яшь артистлар. Якынрак килик әле. Менә алар. Минем яшьтәшләрем, минем дусларым, без гаилә дуслары, күбесе белән. Илнур Закировны күбегез беләдер, минем тормыш иптәшем. Без аны белән театрда таныштык, театрда кавыштык, безнең театр кавыштырды. Аеруча яшь йөрәкләр спектакле. Ул безнең тормышыбызда бик зур роль уйнады. Монда инде театрыбызның тарихы, татар театрын бөтен дөньяга яңгыраткан олуг шәхесләребезнең портретлары эленеп тора. Театрда мин 13 елдан артык дәвр эшлим. Шушы вакыт эчендә бик күп төрле площадкаларда чыгыш ясарга туры килде. Әлеге көннәрдә бик шатлыклы вакыйгалар кичерәм мин. Горурлык хисе ташып тора. Минем хезмәтемне бәяләп, бу арада миңа Муса Җәлил премиясе лауреаты исемен тапшырдылар. Минем өчен бу бик сөенеч. Минем өчен бу стимул, күңел сөенә. Әлеге кышкы бакча белән минем бик кызыклы бер тарих хәтеремдә. Мин үзем Ярчаллы музыка көллиятен бетердем һәм бер елны без оркестр белән Казанга, Камал театрына концерт куярга килдек. Шушы фойеларда йөрдек, буфетларында ашап, сәхнә артларын күзәтеп йөргән студент минем өчен бу бик зур вакыйга булды һәм күңелемдә бик закка сакланып калды. Мин кичкенәдән Камал театр спектакльләрен телевизордан карап, күзәтеп үскән бала. Зәңгәршәлне уйный башлаганда, хәтта мин ул музыканы инде белә идем, чөнки мин аның белән тәрбияләнеп үстем. Кичкенәдән шушы Камал театрына бер адым атлап күрәсем генә килгән иде. Шушы иде минем теләгем. Ә инде Камал театрын үзенә эләккәчтән, мин ничек тә булса тагын бер кайтырга иде дигән теләк теләдем. Һәм бер тиенемне шушы кышкы бакчага салдым. Баксаң, теләгем чынга ашкан. Мин Камал театрының үзәгендә, чокырында бүгенге көнгә хәтле эшлим, Аллага шөкер.
Сәяхәтебезне юкка гына тәфтиләү белән тәмамламыйбыз. Күңелдә һәр чак Тукай сүзе, татар моңы. Спектакльләребезгә рәхим итегез. Минем белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә.